Яңалыклар чыгарылышы үз ишini башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Контроль мәгариф учреждениесендә гына булырга тиеш түгел, укучыларның әти-әниләре кичке рейдларга чыкты. Ата-аналарның тикшерү нәтиҗәләре нинди? Айрыша куркыныч авырулар булуга ясалган анализ нәтиҗәләре тискәре. Нисегезгә төшерәм, кичәге чыгарылышта без Тукай районында күңелсез табыш турында сөйләгән идек. Кече Шилне һәм Маленькая Страна торак пунктлары арасындагы чокырда 4 үле бозау табыла. Хайваннарның яше 6 айдан 1 яшькә кадәр. Алар биотермик чокырда үтәләштерелгән, алар булган территория дезинфекцияләнгән, пробалар алынган һәм лаборатория шартларында тикшерүләр үткәрелгән. Біздің лабораторияға келген пробалар бойынша анализлары төлеу мәселені отрицательный результатлар алдық. Бүгінгі күнде биопробалар, ок тышканларга биопробалар қойылған, әлі ул реакция бүгінгі күнде пока іште. Бу тикшерүләргә тагын 10 көн кирәк булачак. Моннан тыш әлеге бозауларның хуҗасын да эзлиләр. Исегезгә төшерәм, терлекләрнең идентификациясе теркәлмәгән, колакларында биркаларда тире асты чиплары да юк. Әгәр сезнең берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең Макс кушымтасына мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Контроль мәгариф учреждениесендә гына булырга тиеш түгел, укучыларның әти-әниләре кичке рейдлар үткәрә, шаулар, балалар була торган урыннарны карыйлар. Булары барысы да җинаятләр кылуга юл куймауга юнәлдерелгән. Безнең төшерү төркеме Россия герое Сергей Чебнев исемендәге 56-нчы мәктәптә булды. Ата-аналар тикшерүләре нәтиҗәләре турында толырак сөйләрбез. Россия герое Сергей Чебнев исемендәге 56-нчы мәктәп укучыларының ата-аналары 9-нчы һәм 62-нчы комплекслар, шулай ук Орловка бистәсе өчен җаваплы. Рейд көн саен һәм парлап кына үткәрелә. Шулай итеп тикшерү кичке 6-дан 22 сәгатькә кадәр була. Мәктәп укучыларының ата-аналары комендант сәгатеннән соң яшүсмерләр булырга мөмкин булган урыннарга йөри. Сәгать 10-нан соң балаларга бергә каядыр кирәкмәгән җирләрдә аралашырга ярамаганны көн сайын сөйләп торабыз. Әмма балалар яраталар инде, алар менә шу Орловканы авыл дип саныйлар. Кемнең авылы юк, каядыр еракта авыл дип саныйлар. И менә шул авылның әз генә кеше күрмәгән җирләрендә, кирәкмәгән җирләргә барырга яраталар. Мәгариф учреждениесе хезмәткәрләре әйтүенчә, рейд балалар ял итә, алырлык сулыкларда бәхетсезлек очракларын булдырмауга юнәлдерелгән. Шулай ук яшүсмерләр тарафыннан да балаларның үзләренә дә карата җинаятләр кылуга юл куймау өчен. Без ирем белән берлектә 9-нчы комплекс буенча рейдка чыктык. Безнең бурыч җәмгыять урыннарында, урамда балаларның тәртип бозмавын контрольгә алу, күзәтү иде. Гомумән алганда тәртип бозучылар 9-нчы комплекс буенча булмады. Без бик шатландык ирем белән. Хәзерге яшьләр спорт мәйданчыкларында, безнең шәһәребез төзегән спорт мәйданчыкларында бик актив спорт белән шөгыльләнәләр. Кичә без минем иптәшем белән Орловка бистәсенә рейдка чыктык. Анда кар өрү сәбәпле бик куркыныч булырга мөмкин. Шуңа күрә без шушы вакытта ишарак чыгарга чыгабыз, карыйбыз инде. Мәгариф учреждениесе хезмәткәрләре рейдларда һәм полицейскийлар белән катнаша. Ул вакытта алар сәүдә үзәкләренә, җәмәгать туклануы урыннарына, төнлә балалар була ала торган клубларга йөри. Без шәһәр төзегән план буенча 2 атнага бер рейдларга чыгабыз. Укытучылар безнең ул инде рейдлар башкарыла шушы комплекс тирәсендә. Без электротехнический отделга карыйбыз безнең мәктәп. Шушы рейдларда без балалар күп җыелган урыннарны күбрәк күзәтәбез инде. Төнге рейд вакытында полиция хезмәткәрләре 25 яшүсмерне ачыклаган. Аларның икесе исерек хәлдә булган. Балалар урамда 22 сәгатьтән соң иртәнге 6-га кадәр олылар озатуыннан башка тоту тыела. Хокук бозган өчен административ җаваплылык каралган. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар.
Оқытушы болу мақтаулы һәм дәрәҗәле. Моңа Шолы дәүләт педагогика университеты узган ачык ишекләр көне дәлил булды. Анда Шолдан гына түгел, күрше шәһәрләрдән дә булачак абитуриентлар килде. Оқучыларга экскурсия уздырдылар, юнәлешләр турында сөйләделәр, оқытучылар сорауларга җавап бирделәр. Чара ничек узды һәм ни өчен оқучылар киләчәктә балаларны укытырга хыяллана? Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Альбина Сафина әнисе эзеннән барырга тели. Рәмилә Сафина татар теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшли. Шуңа күрә кызының бу сайлавын хуплый һәм аның белән бергә Түбән Камадан Чаллы дәүләт педагогика университетына килгән. Чаллыга килергә дип уйладык, институтка белем алырга, югары белем алырга. Чөнки Чаллы институты инде ничә дистә еллар үз хезмәтен күрсәтә, без аны күрәбез, без аны беләбез. Мин Чаллыны сайладым, чөнки минем әнием монда укыды, и мин балалар белән вакыт уздырырга яратам. Ачык ишекләр көнендә Чаллы дәүләт педагогика университетына 2000 кеше килгән. Алар 9-нчы һәм 11-нче сыйныф укучылары. Алар Чаллы мәктәпләреннән генә түгел, бөтен Кама аръягы төбәге укучылары. Быел бездә югары белән бирүдә 3080 урын һәм урта һөнәри белән бирүдә 355 урын булачак. Без быел яңа йоңшлар ачабыз. Бу һөнәри белән бирү һәм урта һөнәри белән бирү өчен белгечләр әзерләргә планлаштырабыз. Ул производствода белән бирү сталары, колледжларга укытучылар. Мен үзем Мөслимнән 3-нче курста укыйм. Монда укырга кергәндә матур кызлар булыр дип өметләнеп кирдем. Яхшы укытучылар икәнен беләм. Мин психолог булырга уйладым, чөнки кешеләргә ярдәм итәргә, аларның проблемаларын хәл итәргә миңа йөрәккә якын. Педагогик уку йортында Татарстан Республикасынан гына түгел, Россиянең башка төбәкләреннән, шул исәптән Удмуртиядан, Башкортстаннан, Ханты-Мансийскидан да белем алалар. Башка илләрдән килүчеләр дә бар. Алар арасында Африка, Төркмәнстан, Үзбәкстан вәкилләре. Чаллыда Беларусь киеме күргәзмәсе Чаллы халкын һәм кунакларын киң ассортимент белән сөендерүен дәвам итә. Моннан тыш яңа язгы коллекцияга кышкысын 50% ташлама белән сатып алырга мөмкин. Сезне Муса Җәлил урамы 55Б үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча көтеп калалар. Яз үз хокукларына керә, аның белән бергә Беларусь киеме ярминкәсендә чаллыларны һәм кунакларны зур яңалыклар көтә. Сыйфат шул ук танылган Беларусьныкы. Представляем вам удобные туфли, которые заботятся о здоровье ваших ног. Благодаря продуманной форме носочной части обувь не давит на выступающую косточку и дает пальцам достаточно свободы для естественного положения. Гибкая упругая подошва снижает усталость стоп при ходьбе. Анатомическая стелька равномерно распределяет нагрузку и уменьшает давление на проблемные зоны. Удобная шнуровка позволяет отрегулировать плотность посадки и надежно фиксирует ногу. Беларусь киемнәренә ихтыяҗ бик зур, аларны тиз арада алып бетерәләр. Летом я летнюю обувь купила прекрасную, тоже на каблуках, комфортно. И хотя в возрасте прекрасно хожу. Как понравится, сразу делаешь. Обычно зимние покупаю. Ну, сейчас летние. Удобно, конечно, только, наверное, легкая. Моннан тыш биредә шулай ук 50% ташлама белән кышкы аяк киемнәре сатып алырга мөмкин. Сезне Муса Җәлил урамы 55Б үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча көтәләр. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. В стоматологии «Улыбка» 4713, акция «Лечение кариеса» 4000 рублей.